Авыл яна. Шәфәкъ нуры булып уйный күктә янгын шәүләсе. Күмерләнгән өйнең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. Алты айлык бала елый-елый капшый аның сулган күкрәген йотып суыра. Туктап карап тора, үксеп буанан күзләрен. Палач үзе кача көнбатышка, Өстерелә ватык көймәсә. Куа аны арттан ядрә булып, Ана каны, бала күз яше. Күрше кызы Сәрвәр базда иде. Ишетеп чыкты бала тавышын. Кинәт, куркып, сүзсез катып калды, Үлгән килеш килеп күреп танышын. Ул баланы алды кочагына, яшен сөртте, үпте, юатты, алып кайтты, җылы сөт эчерде, кулларына алып уйнатты. Ул сикертте аны тезләрендә, ана дәрте анда кабынды. Бала көлде, аннан әнә диеп, күкрәгенә аның сарылды. Сәрвәр әле бары унҗидедә. Тормыш аңа яңа башлана. Ул елмая ана назы белән, ана бәхте белән шатлана. Сез күрерсез, шундый матур итеп, ул баланы карар, үстерер. Тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дертләп ишәк җыры ишетелер. Күңлем аша минем канатланып, Аның җырын тыңлап узганда, Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк Биргән өчен безнең кызларга.